Фажиға. Балалар хастаханәсенә дус хатынның, аның улының хәлен белергә кергән. 40 яшы тулганда бала тапты Эльвира. Илдә барган кризис аркасында ирле хатынлы икәүләп эшсез калып, ипотекаларын түли алмый башлагач, шушы котылу юлын тапканнар иде. Ана капиталы бурычларын тулысы белән каплады. Олы уллары армияга киткән көннәрдә кешесе туу зур юаныч та булды гаиләгә. Путин малае дибез без аны. Әтисе урыс булгач, исемендә Володя дип куштылар. Әнисе яшәреп, матурланып китте, ни дисәң дә, ана булу килешә хатын-кызга. Әнә ничек күзләре яна Эльвираның Вовочкасын сөйгәндә. Йокла инде шушкан, якырасың син, ах, бәреп атасың нәрсә, дип палата ишегеннән килеп кергән беренче карашка 16-17 яшьлек кызый баласын сүгенә-сүгенә караватка тотып атты. Мин аның кыланмышына аптырап Эльвирага карадым. Ул авыр сулап кулгына селтәде. Кызый туктаусыз елаган баласына явыз итеп карый. Стенага терәлгән дә, каядыр үз эченә, үз уйларына баткан. Әйтерсең, баласының чырайлап кычкырганын ишетми дә. Кызның йөзе таныш кебек тоелды. Чынлап та, берничә ел элек мин оештырган түгәрәккә бәйләргә йөрде ул. Кыюсыз гына үз-үзен яклый белми торган җебек кенә бер бала иде. Менә үзе ни булган, ахыры, тик иртәләгәнгә ошый. Алай дисәң, хәзерге заман өчен ис китәрлек нәрсә түгел инде иде. Үзе беләдер ни эшләгәнен. Ул да мине танып алды. Уялгандай кызарып китте. Үкереп елаган баласына карап алды да, баш иеп исәнәште. Катя атлы иде, онытмасам. Эльвира белән Вовочкага тизрәк сәламәтләнүләрен теләп китәргә җыендым. Чыгып баруымны күреп, Катя миңа эндәште. Апа, авыр булмаса, колясканы аска төшерергә булышыгыз әле. Безне бүген чыгаралар, мин хәзер тиз генә җыям әйберләремне. Көзге кояшлы көн, Катяның коляскасын итеп, аллея буйлап атлыйбыз. Аяк астына сарылы күрәнле яфраклар коела, ике яклап куелган эскәмияләрдә яшь балалы аналар шактый күренә. Көне бигрәк матур. Бу да тыныч йоклый урамда. Утырып торыйк, ашыкмасагыз. Минем өйгә бик кайтасым килеп тормый, дип Катя буш эскәмия турында туктап калды. Һава торышы әңгәмә корып утырыр өчен менә дигән. Ризалаштым. Кызың бик матур. Тик үзең кебек ак йөзле түгел. Күзләре дә кап-кара. Әтисенә ошагандыр, әйме? Катяның йөзенә шомлану чыкты. Күзләре усалланды. Миңа димәгә хит җиңгә ошасын. Ширләп больницага салгач та терелү теләмәдем мин аңа. Роддомда калдыра идем, әни алып чыкты. Акчасына була. Һаман шул кабахәт ирен кайгырта. Аның бизнесы өчен акча кирәк имеш. Миңа менә бу имгәк белән җәфаланасы хәзер. Ни мәктәпне бетерә алмадым. Бер һөнәрем юк. Беркемгә кирәгем дә юк, дип әрнеп сөйләп китте кыз. Битеннән керфек буявы белән кушылып, юл-юл кара күз яшьләре сузылды. Я, Катя, елама. Бәлки мин дөрес тә әйтмимдер инде, ләкин ирсез бала таптым дип елап утыра торган заман түгел бит инде хәзер.
15 yaşta erтерek değindi тик. Туган бит инде ул. Әтисе дә өйләнерлек яшьтә түгелдер, егетеңне әйтәм. Шулай булгач, әниең ярдәменә генә таянырга кала, балакай. Әниеңне сүкмә инде син, баланы алып чыкты дип. Соңыннан үкенмәсен дигәндер. Акча түгелдер инде сәбәбе. Балаңа да алай каты булма. Аның гаебе юк бит. Тудыргач үстерәсе инде хәзер. Кем ялгышмый соң инде бу дөньяда? Юк. Барыбер ташлыйм мин аны. Карасыннар үзләре. Теләп алганмыни ул? Минем бит 15 яшькә җитеп кичен урамга да чыкканым булмады. Нинди егетем булсын минем? Әнине беләсез бит, нинди кырыс икәнен. Гөл үз ихтыярына гына буйсындырды. Иптәшләрем дә юк бит минем. Килгәннәрен куа. Мине алар янына чыгармый. 6 яшьтән җинем симәгән, хәтта тавышымда яратмаган скрипкага өйрәнергә бирде. Уйнасым килми скрипкада, рәсем ясыйсым килә дидем. Әниең үзе белә, булды җавабы. Классташ кызлар турында да якынаясы юк аларга, уйларында егетләр дә хихи-михи гына дип кырт кисте. Үзе әти үлгәннән соң 1 ел да үтмәде, кияүгә чыкты. Күрә алмыйм мин ул бәндәне. Дөмеккере. Ул безнең өйгә килгәч, мәхшәргә әйләнде минем тормыш. Әни дә, ул да алып сатарлар. Әни сата, тегесе товар ташый. Коля миңа беренче күрүдә үк ошамады. Әни җаным да, бәгырем дип бөтен сүзен раслап, аңа мөкиббән китеп тора. Мин мәктәптән кайтканда Коля еш кына өйдә туры килә башлады. Бүлмәмә кереп, әле кочаклый, әле берәр җиремнән тоткалый. Мин моны шундук әнигә сөйләдем. Әни аңлар, гел дөрес юлга гына өйрәткәч, үз өемдә мине чит ирдән мыскыл иттерергә юл куймас булып чыгарыр дип уйладым. Ул мин сөйләгәннәргә ышанмады. Нәрсә уйлап чыгарасың? Ни җитми сиңа? Анаңның бәхетле булуына ишин бузыла, что ли? Әйләндең шул Коляга. Үлгән атаң артыннан китеп булмый бит. Яшәргә кирәк. Базарда иратсыз булмый. Ул бит үлеп тора безнең өчен. Уйдырмаларың көнләшкәндә күрә генә бит синең. Җинемне чыгарма, бар, укуын ука, дип бүлмәмә куып кертте. 14 яшь иде миңа. Иң якын кешем дә якламагач, ни эшли алайдым соң? Туганнар да, дусларым да юк. Чит кешегә сөйләп булмый бит. Теге бәхет бәйләнүен дәвам итте. Әнинең барыбер ышанмасына иманы камил булып, җәзасызлыгыннан файдаланып, мине теләсә ничек мәсхәрәләде. Үземнең тәнемнән чиркана, үземне гаепле сизә башладым. Билгеләрем түбән тәгәрәде. Өйгә кайткач, үземне шул хәшәрәтнең тагын бимазаласын белә торып, нинди уку кайгысы булсын миндә? Әнинең минем кичерешләремдә эше булмады. Иртән кичкә кадәр базарында, җитмәсә, укуда артта калган өчен әни көндә сүгә башлады. Мин бу кадәр изелүгә түзә алмыйча, аңа Коляның мине даими көчләвен әйттем. Куып чыгараны, жәллә мине, әни дип ялвардым. Әни бар көче белән минем йөземә сугып җибәрде. Тагын бер яла яксаң, үзеңне куып чыгарам мин синең, дип кычкырды. Аңа Колесының үз кызы белән хыянәт итүенә ышануга караганда, мине ялганда гаепләү кулай иде шул. Бармакларында булай да шәйнәлеп беткән тырнакларын кимереп, ярсып, Катя сүзен дәвам итте. Менә бу да үги ата баласы. Авырга узганымны әнигә әйтергә куркып йөри торгач, авырткада соңга калдым.
Бүтін кіші алдында ұятқа қалдырдың, қайсы маңқамалай ясады, әй, деп әни типкелеп қинады. Тик анығының отасы үз ире болуға барбыр ышанмады. Шул хәсис ире қаршымда мені әлле нинди шәк сүзләр әйтеп сөгә, тегесе әнине җөпләп гаепсез кыланып йөрүен белә. Я, ничек шулар белән яшәргә тиеш мин? Менә бу балага ничек елмаеп карарга тиеш? Аңа караган саеным җанымның ничек тапталганы, тәнемнең никадәр пычранганы исемә төшә бит. Күпме гомер үги атасының җәберенә түзгән кызны жәлләүдән, шул хәшәрәтнең гамәленә чиксез чирканудан чәчләрем чымырдады. Никадәр гасабиланулы, чарасызлык иде бу баланың күзләрендә. Гәрлек, акыл сатып, анаңны хөрмәт ит, балаңа каты булма дип торам бит ичмасам. Кем белгән бу баланың күңелендә күпме ачу, рәнҗү, ачыну булганын. Нәсихәт бирә торган очракмыни бу? Бу балага күпмедер вакытка булса да низаһлы мохиттан тулы изоляция һәм психолог ярдәме кирәк икән бит. Ашыгыш кирәк. Тик Катяга моны күпме аңлатырга тырышсам да, ул фаҗигасын яклау органнарына сөйләргә теләмәде. Юк, апа, юк, юк, юк. Шәһәр кечкенә, бөтен кеше беләчәк. Ә миңа монда яшисе. Әнидән дә куркам. Ирен утырткан өчен ул миңа барыбер көн күрсәтмәс. Уйнаштан бала табу үзегез әйттегез, була торган хәл. Ә чынын белүләрен, бармак белән төртүләрен теләмим. Сезгә дә ник ачылдым аңламыйм. Ишемдә саклап арыгангадыр инде. Кешегә әйтә күрмәгез, апа, яме? Дип үзе сөйләгәннәренә үкенде кызый. Тагын ни әйтә ала идем соң бу балага? Милицияга барырга мәҗбүр итә алмыйм бит. Шалтырат, тартынма дип үземнең һәм таныш психологның телефон номерларын язып бирдем. Тик үз өендә иң якын булган кешеләр тарафыннан тапталган, хәтта үз анасына ышанычын югалткан кыз кайчан да булса бездән, чит кешеләрдән ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә тәвәккәлләрме? Билгесез.